Хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы затлы, зыялы шәхсебез. Үзбәкстаннан килгән милләттәшебез, ондагы Аксакаллар шурасы рәисе Рим Абдулла улы Гыйниятуллин. Хайырлы көн, Рим Абдуллович. Без сезне акыллы, зыялы шәхес буларак беләбез. Сез үз вакытыгызда, Үзбәкстанда хакимияттә, хөкүмәттә эшләгән кеше, вице-премьер булган кеше, министр булган кеше. Шит дәүләттә, шит илдә яшәп тә үзебезнең ана телендә шундый матур итеп сөйлисез, һәм аны саклау һәм яклау өчен шактый гына эшләрдә башкарасыз. Бүгінгі күндә гел менә кая барсаң әйтәләр, татар булырга татар теле кирәк, татар булырга татар теле кирәк. Ул бит авызыңда халва дигәч бит тәме чыкмый. Үз-үзүздән һеч нәрсә булмый. Ана телевизорда карасагыз, кичкенә генә сникерны сатырга да бит көннән-көнгә күрсәтәләр. Сникер андый, сникер мондый. Ә без татар телен саклап калырга нишлибез? Аны хәзер эшлибез, ә нишләгәнебезне һеч кем әйтә алмый. Исполкомда күп эшли, хөкүмәттә күп эшли, һәммәбез эшлибез. Ә көннән-көнгә татар теле кәмәеп бара. Шул көннән-көнгә татар егетләре булай инде татарлыгын үзен югатмаса да, уже бик татар булырга тырышмыйлар да. Безнең бүгенге көндә татар милләтенә үзене татар саклый дигән аның бер лозунгысы, шиары, интелеш дигән үзбәкчәдә без аларга табып бирелгәнебез. Һәммәбез татар теле белән эшлибез, татар теле көннән-көнгә югалып бара. Шул савалга, шул вопроска үзебез дә җавабын таба алмыйбыз. Моннан 3000 ел алдан Китайда Конфуций дигән философ булган. Менә бүгенге Китайның бөтен тормышы нәмәсе шул Конфуцийның конституция дисәгез була. Анда иң беренче әтиңне хөрмәт кыл, хөкүмәтне хөрмәт кыл, йереңне хөрмәт кыл, телеңне хөрмәт кыл. Шуннан кин син теге дөньяга баргач бәхетле буласың. Шул мәзмуны, мәгънәсе шул. Шул әйткән, әгәр дөньяны үзгәртмәкче булсаң, үзеңнән башла. Вот уже официально бу тикшерелгән опросны белән, хәзер уже 3 миллион татар вообще татарча сөйләшми. Әзме күпме? Күп. Күп. Но бу бит процесс бара, күбәеп бара. Аңа бит ответ юк, аны бит ике бакча белән битереп булмый. Шуның өчен бая әйттем бит, менә сникерсны алырга иртән кичкәчә реклама була. То есть безне кызыктыралар, тәмен әйтәләр, каян чыгарган диләр. Ана аңа караганда 2 палочка караганда бу 2 тәңгәгә азанрак диләр. Без менә шул сиясәтне юлга куелдыкмы, юкмы? Театр начинается с вешалки. Милләтне беренче әйтәсез ки, начни себя. Казан Татарстанның үзәге булырга кирәк. Татарстан бүтән дөньяга татарларның йөрәге булырга кирәк. Булгар татарларның Мәккәсе булырга кирәк. Чыгыз менә, хәзер чыгык менә 3-4 татарны сұрыйк. Шулар уйлыйлармы? Юк. Ә нигә ул уйласын? Менә бүтән әйләнегез, менә хәзер бу урамга барыйк, бу урамга барыйк. Ә нигә без государственный язык Татарстанда кабул кылдык? Шуның өчен бит кылган идек, чтобы менә Казан үзәк булсын, йөрәк булсын. Кемдер менә без киләбез менә Казанга. Шу Казанда шундый рухланып китерә кирәк. О, безнең йортыбыз бар икән, безнең ватаныбыз бар икән, Казан безнең шәһәребез икән дигән андый фикер юк. Фактически татар теленә бит урын калмады. Баяга әйткән кебек, менә мин татар. Минем балам укып йөри. Мине бит башыма сеңдерделәр. Әгәр ул урыс телен белмәсә, урыс телендә эгене яза алмаса, ул аның киләчәге юк. Мин үзем татар булып, баламны родной урыс теленә барып куям. Потому что мин уйлым баламның киләчәгене. Миңа уже чёрт мәйле мин татар булдым, ул кем булса булыр, лишь бы бәхетле булсын дип, без менә шуңа килдек уже. Ну, әле дә мөмкинчелек бар туктатырга бу нәрсәне. Но аның өчен без менә һәрбер таксистның, һәрбер шоферның, һәрбер дворникның, һәрбер экскаваторчының миясендә
nega ул татар булырга шуны уятырга кирәк. Яшьләргә. Бу минем менә шулай фикерем. Рәхим Абдуллович, сез шундый кызыклы фикерләр әйттегез. Уйланырга да, уйларга да җим салдыгыз. Бүген безнең студиябезнең кунагы Үзбәкстаннан килгән хөрмәтле милләттәшебез, бик күп китаплар авторы, галим. Үзбәкстанда яшәүче татарларның Аксакаллар шурасы җитәкчесе Рим Абдулла улы Гыйниятуллин булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.